Һәм бүгенге ахыргы хадис عن أبي شريح الخزاعي. أبي شريح الخزاعي الخزاعي خبرته قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Әйтә, безгә бер вакыт безнең янга Аллаһның илчесе чыгып әйтте ди. Игътибар итегез, бик әһәмиятле хадис. Аллаһның илчесе чыгып безгә әйтте ди. Фақала абширу абширу. Сөенегез. Ягъни Аллаһның илчесе сахабаларына чыга әйтә, сөенегез, сөенегез ди. Әлейсә тәшһадуна ан ла илаха иллаллаһ ва анни расулуллаһ. Сез ди Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаек булучы зат юк һәм мин Аллаһның илчесе дип шәһадәт китермисезмени ди. Ягъни сөендерә, әгәр сез шулай дип шәһадәт китерәсез икән, сөенегез ди, сөенегез ди. Калу нагам. Шунда сахабалар әйттеләр, әйе, китерәбез. Кала фа инна хазал Кур'ан. Шунда пәйгамбер әйтә, шунда бу Кур'ан ди. Бу Кур'ан ди. Сәбәбун тарафуху биядиллах ва тарафу биайдикум. Ягъни шушы Кур'ан җеп шикелле, бау шикелле ди. Бер ягы кемдә, бер башы шу бауның. Кемнең кулында? Бер башы Аллаһның кулында, бер башы тарафуху биядиллах ва тарафу биайдикум. Бер тарафы, бер башы сезнең кулыгызда. Сезнең кулыгызда ди. Фатамассаку бихи. Һәм шушы бауга ныклап ябышыгыз ди. Ныклап ябышыгыз. Фаиннакум лан тадиллу ва лан тахлуку бa'даху абадан. Әгәр шушы бауга, Коръән дигән бауга ябышсагыз, шуннан соң сез бер кашанда адашмаячаксыз. Бер кашанда адашмаячаксыз һәм һәлак булмаячаксыз. Һәм һәлак булмаячаксыз ди. Һәлак булу ул диннән тайпылу. Һәлак булу ул диннән тайпылу. Шуңа күрә әгәр дә Коръәнгә ябышсагыз, сез бер кашан адашмаячаксыз һәм ягъни диннән тайпылмаячаксыз. Бу хадистә беренче шәһадәт китерүнең фазилаты. Шәһадәт китерүнең фазилаты. Әгәр син бүген шәһадәт китерәсең икән, ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадар расулуллаһ ди. Әлбәттә шәһадәт китерүнең аның шартлары, аның ваҗибатлары, аның арканнары бар. Ягъни шәһадәт китерү кыскача әйткәндә ул шушы шәһадәтнең мәгънәсен аңлап, шушы шәһадәтне тормышка ашыру. Син бүген әгәр ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадар расулуллаһ дип әйтәсең икән, ләкин бу сүзләрне тормышка ашырмыйсың икән, бу сүзләрне син күңелеңдә, йөрәгеңдә, гамәлләреңдә түгел икән, бу шәһадәтнең файдасы юк. Бу шәһадәтнең файдасы юк. Шулай бу хадистә Коръәннең фазилаты кем аңа ябышса, ягъни Коръәнгә ябышу, нәрсә ул Коръәнгә ябышу? Әйтегез миңа, нәрсә ул Коръәнгә ябышу? А? Коръәнгә ябышу нәрсә ул? Мгм. Мгм. Тагын. Әйе. А? Коръәнгә ябышу ул нәрсә белән? Гыйлем белән. Гамәл белән. Ягъни син Коръәнне укуына түгел, Коръәнне аңлау, мәгънәсен, тәфсирен һәм шушы Коръәнне гамәлгә ашыру. Шушы Коръәнне гамәлгә ашыру, бу Коръәнгә ябышу. Һәм шушындый кеше генә отышка ирешәчәк. Һәм шушындый кеше генә отышка ирешәчәк. Аллаһ Субхану Тәгалә Таха сүрәсенең 123-нче аятында әйтә: "Фәмән иттәбәгә худая фәлә тадиллу ва ла яшқа." Әйе, фәлә ядиллу ва ла яшқа. Кем шушы Коръән артыннан, ягъни минем юлымнан иярсә, ягъни Коръән, Аллаһ бит Коръән индерде. Минем бу кеше бер кашанда адашмаячак ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ва бер кашандаган яшқа, борчылмаячак, күңелсезләнмәячәк, ягъни бу кеше бәхетле булачак. Шулай ук Аллаһ Субхану Тәгалә Гыймран сүрәсенең 103-нче аятында әйтә: "Вa'тасиму бихаблиллаһи җамиган ва ла тафаррaqu." Барыгыз да Аллаһның шушы бауына бергә тотыныгыз ди. Аллаһның бауы Коръән ва Сөннәт. Һәм бер кайчан да аерылышмагыз, ягъни төрле фирqларга, төрле секталарга таралмагыз, бүлешмәгез. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Таракту фикум ма
ма ин тамассаку бики лан тадиллу. Аллаһның илчесе сахабаларга әйтте, мин сезгә шундый нәрсә калдырдым ди. Әгәр сез аңа ябышсагыз ди, шушы мин калдырган нәрсәгә ябышсагыз, бер кашын да адашмаячаксыз. Китабаллахи ва суннати. Мин сезгә Аллаһның китабын калдырдым һәм суннати, һәм минем сөннәтем ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм сез аларга бергә ябышсагыз, бер ныклап ябышсагыз, бер кашан да адашмаячаксыз. Бер кашан да адашмаячаксыз ди. Шуңа күрә бу хадистә әйткәнебезчә шахадатның һәм Коръанның фазилаты. Күп кеше кызганышка каршы бүген Коръан, ягъни күп кешеләрдә Коръан матурлык өчен генә. Хәтта мөселманнарның өйләренә керсәк, Коръан яна килеп карагыз. Коръан тузанга батып беткән. Чөнки бу Коръанны укучы юк. Бу Коръанны укучы юк. Хәтта укысалар да бу Коръанны бар дип укыйлар матурлык өчен. Аны аңлау юк. Аның белән гамәл кылу юк. Коръан бит матурлык өчен иңдерелмәде. Кибеткә барып, матур тышлы, ялтыраклы Коръанны куеп, сервантка куер өчен иңдерелмәде. Коръан иңдерелде бәхет өчен. Кеше шушы Коръанны укып, шуның аятларының мәгънәләрен аңлап, шуның белән гамәл кылып, шуның белән яшәп, бу дөньядан ахирәттә дигән бәхеткә ирешер өчен иңдерелде бу Коръан. Аның белән яшәр өчен. Күп кеше әйтә, мин бәхетсез ди. Мин бәхетсез ди. Ягъни күп кешене караганда ни гаиләсендә бәхете юк, ни тормышында, ни эшендә гел ниндер мәшәкать, ниндер бәхетсезлек. Һәм әйтә, мин барлык сәбәпләрне кылдым ди. Балаларымны укыттым ди. Балаларыма эш бирдем, аларга тәҗрибә бирдем. Ләкин бу син санап үткән бәхетнең сәбәпләреме? Кызганышка каршы бу бәхетнең сәбәпләре түгел. Бәхеткә ирешү ул бар тик Аллаһның диненә иярү генә. Бәхеткә ирешү ул Аллаһның диненә иярү генә. Менә син үзең күпме Коръан өйрәндең? Балаларыңа күпме Коръан өйрәттең? Күпме балалар белән Коръан укып, аның тәфсирләрен, мәгънәләрен, динне, шәригатьне өйрәттең? Шуңа күрә мөселманның тормышында мин мөселман дип әйткән кеше бер көнне дә Коръан укымаган бер көндә калырга тиеш түгел. Коръан укымаган бер көндә калырга тиеш түгел. Һәм галимнәребез әйтә, иң яхшысы көнне Коръан уку белән башлау. Иң яхшысы көнне Коръан уку белән башлау. Шуңа күрә син аңа Аллаһ Субхану тәгалә көн сайын 24 сәгать биргән. 24 сәгать биргән, шу 24 сәгатьнең күпмесен син Коръанга багышлайсың? Күпмесен Коръан аятларын ятлап, аны укып, аның тәфсирен аңлап укып. Шуңа күрә иртә белән иртәрәк турып, күпмедер көннең вакытын 1 сәгать булсымы ул, ярты сәгать булсымы ул, 2 сәгать, 3 сәгать булсымы, күбрәк булган сайын хәерлерәк Коръанга багышларга кирәк. Шуңа күрә мөэминнең, мөселманның Коръан укымаган бер көнне дә булырга тиеш түгел. Бер көнне дә булырга тиеш түгел. Бүген альхамдулилlah, Аллаһ Субхану тәгалә җиңеләйтте. Коръан дәресләре бүген бар. Коръанның тәфсирләре бүген рус теленә, татар теленә тәрҗемә ителәләр. Хәтта татар телендә булмаса да, рус телендә бүген барлык татар рус телен аңлый. Бүген барлык татар рус. Бүген альхамдулилlah кардәшләребез Коръанны тәфсирләрен тәрҗемә итеп рус теленә, телисең икән язма вариантта, китап хәлендә, телисең икән видео хәлендә, YouTube'ка карап видео карап була, телисең икән аудио тыңлап була. Ягъни Аллаһ Субхану тәгалә җиңеләйтте бүген. Бүген гыйлем җитәр, шул хәдисләр. Шуңа күрә Коръанга беренче мәсьәлә, икенче мәсьәлә Коръанга иярү, ул без синнән әйттек, Коръанга иярү ул шулай Пәйгамбәребезнең сөннәтенә иярү. Шулай Пәйгамбәребезнең сөннәтенә иярү, чөнки Аллаһ Субхану шул Коръанда әйтә, нәрсә ди? Ман атага расул фақат атага Аллаһ. Кем Аллаһның илчесенә иярде, ул Аллаһка иярде. Шуңа күрә әгәр кем Аллаһның илчесенә иярмә, димәк ул Аллаһка буйсынмады. Кем Аллаһның илчесенә буйсынмады, димәк ул Аллаһка буйсынмады. Шулай Аллаһ Субхану тәгалә Коръанда әйтә, искә төшерегез аятлар. Фама атакум расулу фахузуху. Әгәр Аллаһның илчесе нәрсә белән килде, аны алыгыз ди Аллаһ Субхану тәгалә. Һәм Аллаһның илчесе нидән тыйды, аны калдырыгыз ди. Шулай Аллаһ Субхану тәгалә Коръанда әйтә,
Кул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабигуни юхбибкумуллах. Әгәр әйтегез ди, әгәр сез Аллаһны яратасыз икән, минем арттан иярегез, ягъни минем арттан кемнең артыннан? Аллаһның илчесе артыннан, пәйгамбәребез артыннан. Шул вакытта Аллаһ сезне яратыр. Шул вакытта Аллаһ сезнең гөнаһларыгызны кичерер. Гөнаһларыгызны кичерер. Шуңа күрә бүген әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh әйткәнебезчә, бүген гыйлем җитәрлек. Менә без бүген утырабыз белән пәйгамбәребезнең сахих хәдисләрен укып торабыз. Әлбәттә, бүгенге көндә безнең арада пәйгамбәребез юк. Пәйгамбәребез юк. Ләкин пәйгамбәребезнең бүген Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенең хикмәте белән шу пәйгамбәребезнең сахих хәдисләрен безгә саклап калды. Һәм шушы пәйгамбәребезнең хәдисләрен укып без пәйгамбәребезнең сөннәтен өйрәнәбез. Пәйгамбәребезнең сөннәтен өйрәнәбез. Чөнки Коръәнне пәйгамбәребезнең сөннәтеннән башка аңлап булмый. Коръәнне пәйгамбәребезнең сөннәтеннән башка аңлап булмый. Мәсәлән, намаз мәсьәләсенә килсәк, без 5 вакыт намаз укыйбыз. Мәсәлән, илә намазы турында, илә намазын 4 рәкъгат укырга, ничек укырга, ничек рукугка төшәргә, бу Коръәндә язылганмы? Юк, бу Коръәндә язылмаган. Бу пәйгамбәрнең сөннәтендә килгән. Һәм шулай башка гыйбадәтләр, шуңа күрә Коръән, сөннәт алар бергә барга тиешләр. Берсен айырып динне өйрәнеп булмый. Мондый кеше мөселман була алмый. Шуңа күрә кайбер кешеләр бүген мәсәлән кызганычка каршы пәйгамбәребезнең сөннәтен калдыралар. Шул мәсәлән Коранитларны әйтеп киттек бүген. Коранит дигән адашкан төркемне әйтеп киттек. Я инде кайбер кеше мәсәлән мәзһәбкә зур шундый йогынты ясыйлар. Мәсәлән, biz бүген мәсәлән пәйгамбәребезнең сахих хәдисләрен укыйбыз. Ничек намаз укырга, ничек ураза тотырга һәм башка. Һәм субханалла, кешеләр шушы дәресләрне ишетеп, кайберләре кемнең Аллаһ йөрәкләрен ачкан сөенеп язалар. Әйтәләр, карагыз әле, мин намазны ничек дөрес укырга икәнен белмәгәнмен икән. Менә әлхәмдүлилләh, сезнең дәресләрегезне ишетеп, менә намазны дөрес укый башладык. Әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте яусын, менә сез пәйгамбәребезнең хәдисләрен укыйсыз һәм без динне өйрәнәбез. Без мондый хәдисләр ишеткән юк иде дип безгә сөенеп язалар. Кайбер кеше гаҗәпләнә, киресенчә бер төркем кеше әйтә, ничек шулай инде ул ди? Ул аңлый алмый. Безгә бит әйттеләр, безнең мәзһәбтә менә шулай дип. Ничек инде шулай? Ничек инде намазны менә шулай укырга була? Безгә бит алай дип өйрәтмәделәр. Алар аңлый алмый. Кайбер кеше киресенчә ачуланып яза. Син нәрсә сөйлисең? Бездә алай түгел. Нинди яңа дин чыгарасыз дип ачуланып яза. Кешеләр бүгенге көндә динне нәрсә белән хөкем итәләр? Мәзһәб белән. Бу ялгыш. Бу адашу. Чөнки бит безнең дин ул Аллаһ каля Расул. Бу нәрсәне аңларга кирәк. Аллаһ әйтте һәм аның илчесе әйтте. Шуңа күрә бу кеше бүген мәсәлән ниндер мәзһәбтә булып, Абу Ханифа мәзһәбе булсын ул, Малики мәзһәбе булсын ул, һәм башка 4 мәзһәбне нинди мәзһәбтә ияреп бара ул. Иртәгә аңа берәр пәйгамбәребездән берәр сахих хәдис ишетә икән. Шушы мәзһәб белән хөкем итә башлый. Аның мәзһәбендә бу хәдис бармы? Аның мәзһәбендә бу хәдис туры киләме? Әгәр бу хәдис туры киләкән, ул аны кабул итә. Әгәр бу хәдис аның мәзһәбенә туры килмәкән, ул аны кабул итми. Безнең мәзһәбтә алай түгел ди. Ягъни ул Аллаһның дины, Аллаһның сүзләре, ул Аллаһның китабы һәм Аллаһның пәйгамбәренең сөннәте. Шушы Аллаһның динен нәрсә белән хөкем итә? Мәзһәб белән хөкем итә. Бу дөрес түгел. Киресенчә, нинди генә гамәлебез булмасын, мәзһәб булсынмы, башка булсынмы, галим булсынмы, имам булсынмы, аны нәрсә белән хөкем итәргә кирәк? Менә Аллаһның сүзләре һәм пәйгамбәребезнең сөннәте белән. Аллаһның сүзләре һәм пәйгамбәребезнең сөннәте белән. Әгәр сиңа менә пәйгамбәребезнән сахих хәдис килде, менә синең мәзһәбең. Әгәр синең мәзһәбең пәйгамбәребезнең хәдисенә туры килмәкән, син нәрсә артыннан иярәтиш? Мәзһәб артынанмы, әллә пәйгамбәребезнең хәдисе артынанмы? Пәйгамбәребезнең хәдисе артыннан иярәтиш. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ман атага Расул фақат атагаллаһ." Кем Аллаһның илчесенә буйсынды, димәк ул Аллаһка буйсынды. Китерегез бүген безгә бер дәлил. Кайда безгә Аллаһ һәм аның илчесе мәзһәб артыннан ияргә куша?
Кайда безгә Аллах һәм аның илчесе мәзһәб артыннан ияргә куша? Китерегез бер дәлил, ярты дәлил. Китерә алмаячаксыз. Китерә алмаячаксыз. Шуңа күрә әлбәттә без бүген шушы дәресне тыңлап кемдер уйларга мөмкин. Менә Рамил бүген әйтеп утыра, мәзһәб артыннан иярә кирәк түгел дип. Юк, без аның турында әйтмибез. Biz аның турында әйтмибез. Biz әйтәбез, мәзһәб артыннан иярү бер мәзһәбкә, мәсәлән, безнең шул Татарстан җирендә Абу Ханифа мәзһәбе икән. Бисмиллах, әгәр син мәзһәб артыннан ияреп шушы мәктәпнең Абу Ханифа дип аталган мәзһәб мәктәбенең китапларын өйрәнеп гыйлем аласың икән, әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте. Бер кеше дә каршы түгел. Әйбәт гамәл, ләкин син шушы мәзһәбне бүген Пeygamberimizin hadislerinden, Allah'ın ayetinden üstte koyasın iken, demek indi bu mezhep sekte gaylana. Demek indi bu mezhep sekte gaylana, bu vakitte sen adaşuşu kişilerden bulasın. Bu vakitte sen adaşuşu kişilerden bulasın. Şuna göre bir misal getireyim. Hatırlıyorsun mu? Yağış mı? Abdullah ibn Abbas. Hac vakitinde. Onun yanına gelir, biz bugün hac kılavuz. Hac, neyini türlü hac kılavuz biz? Hac tamattu. Yani birinci kilip umra kılabız, şundan sonra umra kılgandan sonra hac kılabız. Hac tamattu, hac ifrat, hem başka, yani başka türlü haclar var. Hem şu vakitte Abdullah ibn Abbas yanına kişiler kilip aytılar, menesin bugün diler hac tamattu ruhsat etesin. Lakin Umar bilen Abu Bakr bilen Umar bunday türlü hacdan, bunday türlü hac kıldan tıydılar bitti ettiler. Tıydılar bitti, asin bunu ruhsat edesin diler. Şunda Abdullah ibn Abbas açtılar bayta, mindi hazır kökten dey, sizge taş kıyılığın korkam dey. Min hazır sizge kökten taş yavur deyip korkam dey. Min sizge eytem Allah'ın ilçisi eytti deyip dey. Siz mina Abu Bakr ve Umar eytti deyip eytesiz dey. Min sizge Allah'ın ilçisi eytti deyip eytem dey. Siz mina Abu Bakr ve Umar eytti deyip eytesiz dey. Kim galimlerek, kim yaxşırak, kimnin imanı zorrak? Abu Bakr'ның mı, әллә Abu Hanifa'ның mı? Abu Bakr'ның mı, әллә İmam Malik'ның mı? Kimnin imanı, kim Allah'a yakın? Elbette Abu Bakr, elbette Abu Bakr. Şuna göre hatta Abu Bakr bilen Umar'ın sözlerini getirgenden sonra Abdullah ibn Abbas aytadi, "Men hozir sizga ko'kdan tosh yavur deb qo'rqamdi." Şuna göre biz bugün aytamiz, Allah'ın ilçisi aytdi deb aytamiz. Sahih hadisde, sen aytasan bizning mazhabda olay tugul deb aytasan. Biz sen aytamiz, Allah'ın ilçisi aytdi deb, sen aytasan bizning mazhabda olay tugul deb. Agar sen bugün şulay deb aytasan, demak sen adashuvda. Agar sen bugün şulay deb aytasan, demak sen adashuvda. Demak sen adashuvda. Şuna göre albatta bugungi kunda g'odiy xalqni anglab bo'ladi. G'odiy xalq yoza Hazrat dey, biz dey anglay olmaymiz dey. Nechik namozni shulay o'qib bo'laydi ul dey. Bizning mazhabda olay tugul dey. G'odiy xalqni anglab bo'ladi. Ni uchun? Chunki ularni shulay o'rgatdilar. Chunki ularni shulay o'rgatdilar. Ko'p hazratlar bugun ularni shulay deb o'rgatdilar. Chunki bugun qizg'anishga qarshi masjidlarda Allohning kitobi o'qilmaydi. Peygamberimizin sahih hadislari o'qilmaydi. Narsa o'qiladi? Nindi kitoblar o'qiladi? Fiqh kitobları o'qiladi, mazhab kitoblari o'qiladi. Agar Allohning kitobi mana Qur'on, Allohning kitobidan so'ng ikkinchi kitob o'zining quvvati bilan nindi kitob u? Nindi kitob? Ha? Buxoriy kitobi. Sahih Buxoriy kitobi, ya'ni Imom Buxoriy yig'an sahih hadislar jiyintig'i. Ham bu kitobda hadislar sahih. Ham olimlarimiz aytdilar, Allah'ın kitabından sonra ikinci kitap İmam Buxari'nin sahih hadisler jiyintig'i kitobi. Aytdingiz mi? Qaysi masjidda bugün İmam Buxari'nin hadislerini boshdan olib oxirina qadar o'qiylar? Qaysi masjidda? Hali onun hadislerini tugul, shu hadislarga g'olimlarimiz, zo'r g'olimlarimiz yozgan sharh, tafsirini o'qib, qaysi masjidda bugün o'qiylar? Qaysi masjidda? Masalan, shu Fathul Bari bo'lsin. Yarar İmam Buxari'nin qaysi masjidda bugün Qur'onni olib, onun tafsirlarini o'qiylar. Bag'aviy tafsiri bo'lsin, Ibn Kasir, Abdurrahman ibn As-Sag'di tafsiri bo'lsin. Qaysi masjidda bugün o'qiylar? O'qimaylar, qizg'anishga qarshi. O'qimaylar. Ham endi shu baratik masjidlarda fiqh kitobi o'qib,
mazhab kitoblar o'qib kishilarni shu buyuk ne'matdan mahrum etadilar. Shunga ko'ra kishilar anglay olmaydi, chunki ularning hadis eshitganlari yo'q. Shul Buxoriy kitobini olsak, Buxoriyning sahih hadislar jiyinti kitobini olsak, agar bugun shuni o'qiy boshlasangiz, shul Buxoriyning kitobining aning bo'laklari bor. Iymon bo'lagi, namoz bo'lagi, tahorat bo'lagi, hatto Sahih Buxoriy kitobining namoz bo'ligini o'qiy boshlasangiz, bugungi kunda bizning jirlikda o'qigan namozga qopma-qarshi kelishak. Buxoriyda kelgan hadislar bugun biz o'qigan namozga, siz o'qigan namozga qopma-qarshi kelishak. Shunga ko'ra bu hadislarni o'qinglar. Hatto bugun shunday kishilar bor, Buxoriy kitobi durust emas deb aytadilar. Bu kishilarning musulmon bo'luvlarida big zo'r narsa shakni chiqmaydi. Shik. Bu kishilarning musulmon bo'luvlarida zo'r shik. Shunga ko'ra biz bugun bu hadisning boshida aytib o'tdik. Intabihu. Boshida aytib o'tdik. Bugungi kunda hadislar, tafsirlar tinglab bo'ladi. Alhamdulillah qardoshlar, shunga ko'ra qadrli qardoshim, eng birinchi sen o'rganishga tegish bo'lgan narsa ul Allohning kitobi. Shunga ko'ra tingla, kun sayin tafsir tingla, mashinada borganda, ishingda o'tirganda, naushnikda bo'lsin-mi, telefonda bo'lsin-mi, shul hadislarni mana bugun tatar tilida sahih hadislar o'qiymiz. Alhamdulillah bugun qardoshlar rus tilida endi bugun tarjima etmagan sahih hadis az qoldi. Lekin subhanalloh, eshitirga to'g'ri kela bugungi kunda qardoshlarimiz, shul masalan Rinat Abu Muhammad bugun Qur'on tafsirin rus tilida, audioda, videoda yozdira. Ham u shu tafsirni olganda, tafsirni yozdirganda Bag'aviyning tafsirini oladi. Abdurahmon ibn Sa'dining, Ibn Kasirning ham shulay boshqa tafsirlarning 4-5 tafsirini yig'ib bir darsda shuni beradi. Bir darsda sahih hadisdan desam, kim tinglaydi bugun uni? Hatto qardoshlardan eshitishga to'g'ri kelar. Bugungi kunda agar qardoshlarimiz shu darslarni tinglay boshlaykan, shu hazratlar aytlar, uni tinglamag'izlar. Ya'ni minsini tinglamazlar. Alloh bit vahabitdilar. Alloh bit vahabit deb kishilarni shunday darsdan ayiralar. Yarar, men shulay deb aytgan kishidan so'zga, ne uchun vahabit ol? Soqol o'stirgan ishimmi? Ya'ni Allohning kitobini o'rgatgan ishimmi? Payg'ambarimizning hadislarini o'qigan uchun vahabitmi? Yarar, agarda u soqol jibargan uchun vahabit ekan, demak payg'ambarimiz da vahabit. Payg'ambarimiz soqol jibardi, payg'ambarimiz Allohning kitoblarini o'qidi. Payg'ambarimiz ama kishilar delegatsiyalar kelgach mazhab kitob o'qidimi? Yo'q, Allohning oyatlarini o'qidi. Demak payg'ambarimiz shundan so'ng vahabit bo'ladimi? Agarda qo'rqmaysan ekan, ayt payg'ambarimiz da vahabit deb. Anglaysizmi? Shuni shulay aytib payg'ambar kishilarni g'odiy xoliqni dindan, ilmdan ayiralar. Ne uchun? Chunki qo'rqalar. Agar u bugun sahih hadislar tinglay boshlaykan, Qur'on oyatlari tinglay boshlaykan, ertaga eng birinchi kelib shu hazratga aytashak. Ey hazrat, ne uchun bo'lay so'ngali bu? Mana men shulay deb eshitdim darslarda, sen bizga shulay deb aytasiz deb so'rov bera boshlayashak. Shunga ko'ra Allohning kishilarning ilmli bo'luvin, tajribali bo'lun, aqlsiz kishilar bilan bit idora etuv yengilroq. Anglaysizmi? Bulay deb ishla deb aytar ekan, bulay deb ishlay. Ayda kelib namda oqsha ber deb aytar ekan, bunda kelib oqsha bera. Anglaysizmi? Shunga ko'ra aytasizmiz kela payg'ambarimiz bugun musulmon kishisi, agar sen o'zining diningni durust yo'ldan borasan kelaykan, mana bu hadislarni sayda, mana bu jibga niqlab yopishsangiz, bu jibning bir boshi Allohning qo'lida, bu bovning ikkinchi boshi kimning qo'lida? Shu Qur'onni o'qigan kishining qo'lida. Shu Qur'onni o'qiganda, shu Qur'onni anglab, shu Qur'on bilan amal qiluvchining qo'lida edi. Shu vaqtda siz adashmayashaksiz. Shu vaqtda siz qayg'ida, hasratda bo'lmayashaksiz. Shunga ko'ra Qur'onga iyaru ham sunnatga iyaru. Shunga ko'ra muhtaram qardoshim, tag'in bir taqir qavlab aytaman. Agar dinda, to'g'ri yo'lda baxtda bo'lasan kelaykan, narsa o'qi, Qur'on o'qi, shu Qur'on bilan amal qil. Payg'ambarning sunnatin, sahih hadislar o'rgan.
Һәм инде менә шуларны өйрәнгәндә шунда мәзһәб китапларын укы. Без әйтмибез мәзһәб китапларын укыма дип. Ләкин мәзһәб китапларын, мәзһәб фикерләрен Коръәннән һәм сөннәттән биек куйма. Иң беренче синең Коръән, сөннәт, шуннан соң галимнәребезнең сүзләре, шуннан соң мәзһәбләрнең сүзләре, һәм башкалар имамнарыбызның сүзләре, һәм башкалар. Бу бик мөһим мәсьәлә. Бу бик мөһим, чөнки дин ул минемчә түгел, синеңчә түгел, аныңча түгел. Дин ул ничек Аллаһ әйтте, ничек аның илчесе әйтте. Хәтерлисезме, Имам Малик мәчеттә утырганда әйтә, барлык кеше дә ялгыша диде, менә бу җирдә яткан кешедән кала ди. Кем ул бу җирдә яткан кешедән кала? Пәйгамбәрбез мәчетендә утыра ул вакытта Имам Малик дәрес бирә. Кем турында әйтә ул? Пәйгамбәребезнең турында әйтә. Чөнки пәйгамбәребез шунда күмелгән була. Менә бу кешедән кала ди, барлык кешедә ялгыша ди. Шуңа күрә бүген аптырап әйтәсең икән, ничек инде шулай? Нәрсә Абу Ханифа белмәгән что ли? Нәрсә Имам Малик белмәгән, син беләсең что ли? Мин белмим. Менә Аллаһның илчесе белә. Менә Аллаһның илчесе шулай дип әйтте. Менә шуңа күрә кеше бүген гаҗәпләнә. Ничек инде ул намазны шулай укып була дип. Ничек инде ул намазны шулай укып була? Безнең мәзһәбтә түгел. Без аны алай дип өйрәтмәдек. Пәйгамбәребез шулай дип укыган. Пәйгамбәребез шулай дип укыган намазны, шуңа күрә без шулай дип әйтәбез. Аңлыйсызмы? Бу бик мөһим мәсьәлә. Баракаллаһу фикум. Һәм инде шушы урында бүген дәресебезне тәмамларбыз. Субханакаллаһумма бихамдик. Ашһаду ан ла илаха илля ант астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.